бик тәмле һәм бик оста пешерә белүче әни белән яшәгәндә диетага утыру бик авырдыр минемчә. Ә безнең белән сез рәхәтләнеп утыра аласыз йомшак кәнәфиләрегезгә, чөнки тәмле көрәшне башлар вакыт җитте. Сәлам дуслар. Инде бүгенге кунакларыбыз белән таныштырып, таныштыру дигән әнсәләрне бик яхшы беләсез. Безнең эстрадабыз йолдызлары, популяр җырчыларыбыз икесе дә Мишәр Аксубай Мишәре, Иркә һәм Буа Мишәре автор башкаручы Ринат Рахматуллин. Монда кул чаба алсак та була. Сәлам, сәлам Ринат, сәлам. Сәмсез Иркә. Сезне күрүбезгә шуны конышабыз, тавышыгыз биттеме әллә? Бетмәде, юк. Тавышы чыгарып сетәле Мишәрләрчә. Исәнмесез? Менә шулай, әйе. Здравствуйте. Таулап гөрләп торсын монда теге ут, тай биеп торсын, кәчтүрләр һәм дә табалар һәм сез алып килгән бүләкләр. Күреп торам, шундый матур пакетларны алдан сөйләшеп килдегезме әллә бүген? Yok. Шундый матур пакетларга терәп алып килгәнсез бик зур бүләкләр. Bizim buletini paketsiz vermiyorlar. Şuna bitirken. Әйе. Мишәрләрнең мишәрләр әйдә, кайсыгыз башлый, әйдә, Ринат. Ne dersen ya. Әйдә, озакка сүзмәк. Benim kıska gına, benim de tavuk yaratam. İkinci bu yolunda tavuk bulmasa da ben şu tavuk salatırgan О, савыт. savutta benim de ikinci programma şu tavuk ne aşağıya kilermen diye bileyim. Тавыгы матур, савыты да бик күркәмдер дип уйлыйбыз. Бик зур рәхмәт, бик зур рәхмәт. 3 литрлы тавык сыя дип язылган монда. 3 литрлы тавык. Алла бирсә яхшы, рәхмәт. Иркә, синеке. Мин теге вакытта килгәндә инде үзенчә теге сувенир, шундый сувенир булган, шундый ваза нәрсә алып килгәнем, хәтерләсәгез. Хәтерлибез, Ул вакытка инде 2 ел вакыт. Без аны батмадык аял. Бу елы мин уйладым да нәрсә алып килим икән дип мин үзем Нәрсә генә алып килмәдем. Колбаса алып килмәдем. Алып килмәдем. Мен мондый майлар алып килдем, мин төрле майлар. Монда инде Бүтәнгә сәптә торган була. Юк. Буларны әлбәттә пешергәндә кулланырга кирәк салатларда. Мин булар белән мавыгам үзем иде. Төрле шундый майлар алып, Так, кайсын саларга икән? менә шундый кичкенә генә Маймыл кашыгы. маймыл кашыгы әйе шулар. Бик кирәк инде ул кухняда. Шуңа күрә бу килгәндә мин кирәгрәк әйберләр алып килергә тырыштым. Төрле салатлар, файдалырак әйберләр алып килергә тырыштым. Иркә, зур рәхмәт. Шулар гынамы? Бик зур рәхмәт бүләкләрең өчен. Бүләкләреңнән әле без бәлкем кулланырбыз да практикада. Кулланырбыз обязательно. Бәлкем сезгә дә рөхсәт булыр. Бик зур рәхмәт бүләкләрегез өчен, килгәнегез өчен дип әле без саубуллашмыйбыз. Тапшырыбызны тәмле көрәшне башлыйбыз. Дуслар, карагыз, бик кызык булачак. Яна эшне башлар вакыт җитә. Шунда ук нисегә башта инде аңлатам бүген сезгә нәрсә эшләргә кирәклеген. Эше шул барып пешерергә кирәк, гаҗәпләндерергә кирәк. Белгеч ролендә бәлкем бүген үзем булырмын, белеп булмый. Шуңа иң беренче бауыр күреп торасыз. Бүген бауырдан нәрсәләр әзерләргә кирәк. Пишин, бауыр. Мишәләрдә бауыр диләр маны шулай. Бауыр инде. Бәрәңге, гүмбә бар пешкән, чигендер, кукуруза, сезгә нәрсә генә юк бүген. Монда иеп биргәннәр. Хәтта эрбет чикләүге дә бар. Кидер. Яна нәрсә әзерлисең белән? Ben İki rızık hazırlayayım. Salat. Şöyle bavurdan. Hem de buaşa bavurdan taro yazayım. İkinci aş. Buaşa. Buaşa bula. İkisi de bavurdan bula benim. Salatı da bavurdan. Salatta bavurdan. Aşı da bavurdan. Sen bizim ciddilengen әле. Sen bunu күрергә бик тигәз Теге булмаган вакытта да кебек. шулай дип әйттең, Булат. Мин бу эшкә бик җитди карыйм, чөнки минем җиңеләсем килми. Минем салат булачак ирләр бәхете дигән салат. Hem gurman salatı. Гурман салаты. Второйга килгәндә инде исемен белмим. Просто гөмбә белән бәрәңге пешерәм. Гүмбә белән бәрәңге. Гарнирга инде бәрәңге пешерәм. Гөмбәне коймакта тәмле. Синең бауырың кая кирип китте? Бауырым минем кирип китәчәк салатка. Салатка. Аңлашылды. Димәк, монда бөтен нәрсәләр бар, пычаклар күреп торасыз. Күрәбез. Бар ди эшләргә җиң сызганып. Сызганмый чәшәсәгез дә булар. Bərəngi. Нәрсә кирәк бәрәңгегә? Кәштүр белән су белән. Кәштүр әлбәттә барысы булачак, син бәрә нәрсә эшләйтер әлегә мондаймы? Мин ул вакытта безнең спонсорыбыз турында үзебезнең кайнар матур сүзләремне ирештерим әле. Сезгә ярдәмгә киләчәк әлбәттә безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы ачык акционерлык җәмгыятеннән әлеге искиткеч
табалар. Кукмара Сөүдә маркасы вакыт белән сыналган савытсы бар. Германия технологиясы буенча үзебездә Россиядә җитештерелә. Уңайлылыгы өчен әлегә заманча савыт сабаны сез интернет кибет ашада алырга мөмкинсез дуслар. Һәм һәр Кукмара табасын алганда игътибарлап аның төбенә карагыз. Һәр төбендә фирменный Кукмара логотипы булырга тиеш, бар тик сыйфатлы шәп табалар гына алыгыз. Я спонсорыбызга кабаттан рәхмәтләрне әйтәбез дә, эшне башлыйбыз. Күреп торам инде сез бавырны айырдыгыз. Монда син айыргансың бавырны, Иркә турый башлады. Буны бавырны без пешерәбезме, кыздырабызмы? Син бигрәк мустақил кешеме үзең? Әйгенде. Бошып җибәрсәң тагы да яхшы була да бит. Әйдә монда бәрәңге салабызмы без? Әйдә бәрәңге салабыз. Бәрәңгене турап саларга кирәк, тормагай. Пешетерсең бәрәңге. Син бәрәңге эшләтәсең? Кыздырасың аны. Пешерәм. Яхшы. Я 2016 елны каршы алдык. Ничек каршы алдыгыз? Эшләдегезме, ял иттегезме? Куршавилга бардыгызмы? Күрше авылга гына бардыгызмы? Менә яңа елның идегенә семьялар белән, семья дуслары белән генә каршыладык. 10 көн буе нишләде? 10 көн ял иттек. Чаңга шу, туда-сюда балаларны елкалар күрсәтеп, шулай кунактан кунакка җирдек. Әйбәт булган дип. Артистларга тоже. Әйе, шулай сүздә юк. Кемдер бит киресенчә яңа ел көннәрендә кайгырында концертлар куя махсус. Яңа ел төнендә күбрәк гириләрдер дип. Ашык та бирә кирәктер мөгән, диме? Ашык кирәк ишо. Ярар, Иркә, син алайса нишләдең? Мин эшләдем. Менә 10 көн буе. Мин бер көндә өйдә утырмадым. 10 көн буена 31-ннән тыңланым, көндә концерт булды минем. Көндә эшләдем. Халык ничек концерт көннәрендә? Мин анда ничек әйтим инде булат. Бөтенесе концерт түгел, булды мондай банкет та. Әйе, булды сольный концертлар да. Сольный концерт берничә җирдә булды. Ял көннәре бит. Тулы булды халык. Даже артыгы белән булды, әйе. Бәкердә булып кайттык. Теңдә монда, менә шулай. Актив булган синең өчен. Әйе. Хәзер яңа концерт сезоны әзерлек барамы, яисә шул гали дәвам итәме? Яңа концерт сезоны Алла бирсә 6 апрельдә минем пирамидада әйтеп үтәм инде тиз генә. Бу бит туган көн түгелме санда? Кемнеңдер туган көне. Минем туган көнем 6 апрель, и шул көнне мин пирамидада сольный концертыма әзерләнәм хәзер. Зур концертыма. Бик зур концертыма. Анда булачак тере тавыш. Без мин хәзер эшли башладым Мәскәү белән. Менә шулай. Мәскәү музыкантлары белән. Мәскәү музыкантлары белән. Алар Безнекләрнең уровень бармы уже? Юк, шунарда түгел. Ниндидер яңалык кертәсе килгән, күбрәк халык җырларына, классикага ала бирсә басым ясаячакбыз. Менә шул образда, яңа образда, яңа төрле җырлар белән пирамида концертлар залында халыкны мин көтеп калам 6 апрельдә. Алла бирсә, Алла бирсә. Безгә дә чакыру билеты килсә, Минем дә бит инде. сез инде монда алдан ук реклама ясап куясыз. Минем дә бит концерт булачак була. Юк, минем алданрак. Минем бит алданрак була. Әйдәле. Минем 6-7 февральдә филармониялар концертлар залында. Син килеп җиткән бит инде. Шулай әйтәм бит алданрак була дим. Әйе. Шуңа күрә тоже шулай яңа программа, яңа шоу. Шоу нидә шоу элементлар була, менә шоу нәрсәдә чагыла? Шоу. Шоу бит инде. Иркәнеке, син Күкәй куеп җибәргән. Күкәйне куеп җибәр, аннан соң булат Әйе, шоу элементлары нәрсәгә кагыла? Биюмул индер, яисә Җыргына түгел дигән син сүз. Мәскәүдә син Питердан кемнедер кайтарасың, берәү Мәскәүдән кайтарган кебек. Әйе, һәр Питер кала. Әйе. Җырларга? Җыргына түгел инде шоу. Значит, анда бию дә кергән, анда значит театрализованный хуйлышлар да кергән, анда төрле әйберләр кергән. Вот шулай шоуны шул дип әйтәм. Син үзең дә анда актер ролендә, җырчы гына түгел, актер ролендә дә булачаксың. Әйе. Син безнең театрда уйнаган кеше түгелме син? Театрал. Шулай булгач. Яхшы бирсен Ходай уңышлар, килсен күп итеп тамашачылар. Амин шулай булсын. Миңа таба кирәк тагын, я. Ма күкәй бер Сез иншалла кирәк. Ну, молодцы, алдан башта бүләк биргән хәзер. Күкәй кирәк. Сырый аласыз рәхәтләнеп, менә башында безнең яхшы табаларыбыз. Иркә, концерт дибез, чыгышлар дибез, син бит әле унтмаса кирәк. Кыз анасы икәнеңне. Моның турда инде бөтен кеше белеп бетерде. Әле бит аннан соң килгәнең юк безгә. Шул. Әйе, шул. Икенче баланы тапкач кына килгән Икенче бала тапкач килгән идең. Менә хәзер инде Эш булды. Өченче тапкыр килгәндә 4-нчесеннән соң киләсе була инде. Ничек менә?
Әле бит әсенә икенче белән өченче арасында да аермалары күпме яшьтә? Яшь ярым аралары. Яшь ярым. Әйе. Теге Аңлыймсың әле ул? Ничек әйтим инде? Уртанчысы. Папа икәнен. Ну, көнләшү бар инде араларын. Әз бит. Игътибар итми башласа, киме башласа шундый. Игътибар күбрәк шул уртанчысына китә. Тегесе бит әле бик аңлап та бетерми. Әйе. Анысы инде балакаем сабыррак та булды аның. Өченчесеме? Өченчесе әйе. Исемнәр белән әйт әле әйдә. Сөембикәбез безнең сабыррак булды. Әйе, Сөембикә өченчесе, ә икенчесе. Ну, икенче кыз инде Әминәбез кирәкне бирә. Ну, елый укырып инде. 10 балага тора ул безнең. Не, шуңа күрә җиңел түгел. Авыр да түгел. Ярдәмгә килә синең олы кызың Айсылу. Ярдәмгә килә олы кызым Айсылу. Аның битендә укуы бар. Укуыннан кире калдырып булмый, бала каратып утырып булмый. Иң зур ярдәмчем әни. Үземнең әнием. Мине Бәдәр апага кайнар сәлам һәм Бик зур рәхмәт. Зур рәхмәтләр. Форсаттан файдаланып. Әни булмаса инде, әни карый алмаса, бер нәрсә дә эшләп булмый, бер нинди концерт та булмый, бер нинди җыр да булмый, бер нәрсә дә булмый, бар тик әни. Я, без Илкәнең инде балалары, кызлары турында сораштырдык та, синең балаларың турында дип, әле бабай булмадыңмы? Юк әле. Һәр вакытта кызысында торган сорау инде. Ул автоматик рәвештә инде син әверләсен бабайга, кызың киргә биргән шулай бит. Әйе, шулай. Әйе. Я мөнәсәбәтләр ничек кунакларга ирешәсезме? Әйбәт, Аллаһка шөкер, кодалар бик уңган кеше. Кудалар белән яңа елларда менә күрешеп тордыгызмы әле? Кунакларга ирештегезме? Күрешеп торабыз әле, кодалар юбилее булды, 9-нчы. Юбилейында син җырладыңмы? Җырладым инде. Туры килдеме? Туры килде, ничесен. Җырламый булмый. Куда хакы дип. Кодалар хакыда. Мин караган сезнең интернетта интервьюларыгызны. Синең менә бик күпләрне кызыксындырган бер мәсьәлә булып алды узган елны. Ул да булса Иркә ВКонтактеда аккаунтын юкка чыгарган. Ни сәбәпләр булды бу? Нәрсә булды бу? Монда шау-шу куптардылар инде. Ай, хай диделәр. Мин моның турында Сөйләмисез? комментарий бирмим. Ни өчен шулай булды? Хәзер инде Әйтсәң буладыр бит инде хәзер безгә беренче булып. менә моңа кадәр минем үземнең төркемем бер кайда булмады. Юк иде. Кемнәр утыра исең анда? Мин үземдә шаккатым кай вакыт керәм 30-ар бик тора минем контактта һәм башка җирләрдә. Шуңа күрә мин бу әйберләрне бик нык туйдым. Бу дөрес булмаган фотографиялар, дөрес булмаган информация халыкка. И уйладым да үзебезнең инде хәзер группабызны лично үзем ачырга уйладым. Үзеңнекен булыр. Хәзер инде менә ничә елга беренче тапкыр мин үзем утырачакмын һәм минем тамашачы минем белән туры аралашачак. Ачылдымы әле ул төркем? Ачылды. Булды, хәзер димәк, Иркә ул ничек дип атала? Әйе, мен аларның барысында көтәм. Иркә дигән. Иркә дигән әйе. Ну, анда Алар каян белергә тиеш. Атыйлар яптырып бетермәдеңме? Анда бит яптырып була. Яптыра башладым инде мин аларны. Чөнки моның белән мин генә түгел, юристлар да шөгыльләнәләр. Чөнки әйтәм бит, кайбер кешеләр менә да утыручылар минем исемнән газеталарга интервью биреп утыра башладылар. Ой, менә бит популярлык, а? Шуңа күрә бу минем бик нык ачуымны китерде. Хәзер инде әле ансын ишетмәгән идем әле. Әйе, шаккатты мин моңа. Миннән журналистлар фотография сорап шалтырата. Нишләп митем син соң нинди фото интервью алдым ишенде мин синнән ди. Митем нинди интервью алдың соң син миннән? Ну, ничек язганнар интервью күрсәттеләр мисез укытып сиңа? Ну, мин карадым инде, әйе. Как будто мин сөйләп утырам, менә шулай булды. Ну, туры киләмесең сиңа? Радымнан чыккан фотографияларны көтәм ди, митем. Нинди фотографиялар турында сүз бара? Интервьюны бирдек, чыгарга кирәк, иртәгә чыгарабыз уже дип. Менә шулай. Әйдә дибем. Әйе, митем. Сез ни сөйлисез дип шулай иттереп, шуннан соң әйтәм бит, хәзер инде үземнеке булачак. Аның өчен мин махсус видео төшердем. Халыкка анда инде минем адрес белән барсы да күзәтеп барсыннар. Аларны мин үземнең группага чакырам. Барсы да интернетта. Менә бит. Ринат Рахматуллин үзе утырам ВКонтактеда. Утырга вакыт. Син беләсеңме, ничек кирергә, ничек чыгарга икән? Мин кирәгә чыгарга беләм, но вакыт юк минем. Мин анда утырганчы, контактта утырганчы, Шалтыратып әйтәсең дә? Улчы мин бер җыр язам. Дуслар, безнең күреп торасыз эш кызганнан кыза, шыпырткана булса да, бик җитди изләр белән генә булса да, без ширәбез алга таба барабыз. Илмаенде барабыз, Илмаевская килешәбез. Илмая ничинде? Илмая беләсезме дип алайса сорарлар. Нишләп Илмаймады ул бер тапшырды, безгә шуды язалар әле? Ясыннар. Әйе.
Сөйлеп Юмаюшан түгел ул дип. Сөйлеп тұрсыннар. Ринат, Ey. силең инде менә белмим, әллә мактану, әллә сөйләнү шунда машинам, шулай фәлән сен интервью алган булганнар. Беләсең, ул интервьюда син бик мактанчык килеп чыккансың. Болай мин сине белән бит әллә мактанчык кешегә ошамаган син. Дөрес интервью түгел ул. Син теге, менә машинам шундый, буада ул бүтән юк миндә генә. Мин аена анда 300-500 1 миллион акча эшлим. Штрафлар 60 мең, 70 мең түлим. Yok, штрафы дөрес. Но миллионнар эшлим, 60-70 мың штраф түләгәч инде миллионнар бардыр инде. Эшләргә кирәк инде. Аны хәтта аны бит түләп тә бетерергә кирәк. Әйбәт, кеше акчасын санарга матур түгел, конечно. Сез ул интервьюларын тикшереп чыкмыйсыз әле. Ну, чынлап та менә әгәр дә сине белмәгән кеше булса, ярар мин сине беләм. Ярый, мин ул интервью алган кешене дә беләм, име? Нигә ул шулай язган, аңа ул шулай кирәк. Язырга аңа рейтинг кирәк. Ну, мондый интервью белән белмим, без biraz кимтик әле. Синең рейтингны киресен эшләргә мөмкин, киметергә. Килесен эшләргә мөмкиннәр шул. Әйдә, беренчедән ул интервью хакында әйтсен. Син алай әйтмәдең бит инде, миндә генә ул машина берәү ди. Yok, андый сүз булмады. 1 миллион акча эшлим дигән сүз булмады. Ул күптән алынган сүзләр. Но штрафлар 60 мең дигән сүз тоже дөрес. Ну, аны бит түләргә дә кирәк. Дөресме? Ансы дөрес түгел инде, но 40 мең инде. Ансы Бар ай сайын түгелдер бит инде алай. Ну, менә ай сайын уртача менә соңгы вакытта килгәннән соң әйтик менә әйдә, кышкы айларда күпме түләдең ди ай сайын. Ну, кызык өчен. Неужели 40-ка якын инде? 28, 38 булай гына шулай. Бу бит бер кешенең хезмәт хакы. Шулай. Ха? Ана бит передачага өлгерергә кирәк. Иртәрәк чыгып китеп. Иртәрәк чыксаң да була, но бит иркә әйтмешләр, башка эшләр дә бар бит. Неужели бизнес инде башка эшләр дип? Яисә җыр язырга кирәк, монда очрашырга кирәк. Монысын эшләргә кирәк. Төрле эшләр инде, төрле Һәм эшләр. син яшәмисең Казанда, шулай бит? Юк. Син нигә Казанда яшәмисең? Мин Казанда яшәмисең. Чё, мин Казанды бик яратам. Хәзер инде Казаннан кача башлады кешеләр. Кырыена. Ага. Мин Казанны бик каты яратам. Читтән генә. Читтән генә. Менә мин монда теге көндә почти киләм. Ну, монда Сен Буадан да 130. 135-140 километр килеп йөрим мин почти көндә. Нәрсә пешерәсез анда? Безме? Ник башка зук төштеләр. Чөтө нәрсә күзгә керде минем бик. Юк, син үзеңнеккә кергәндер монда. Юк, минеке кермәде, минеке керә алмый. Синең кисәкләрең өрерәк. Син суган жаратмыйсың бик иркә Шулай булырга тиеш ул. Иркә, суган жаратмыйсың син, суган. Суган исе бу. Мин үзем суган. Мин уйлап торам, буларның икесен калдырсам нәрсә булар икән монда? Бу табалар тигендә монда ишел канатлана Икенчеләр башлый. арасында нәрсә булар икән? Табаларга канат үсә. Сез бергә дуэт җырлыйсызмы? Җырлыйбыз, безнең бик матур дуэтыбыз бар. Әйе, безнең матур дуэтыбыз бар. Сөюдән сөюгә дип атала. Ни ишеткән бармы ул дуэтны? Ишеткәнең Ул юк чыкты син. гына мәле ул. Юк, инде дуэтлар концертында җырладык. Булдымы әле? Бүтән кирәкме? Кирәкме пока. Әйләсендерик без аны. Так. Әйе. Ул җыр дуэт булып кына каламы? Клипта төшерелмиме аңа? Юк, төшерелми. Дигә син әйттең әле, Ренат өчен. Ренат, Ренат абыйның акчасы күп булса төшерәбез инде, Иркә инде. белән дуэт төшерелмәс. Юк, менә иркә самый популярлашып килә торган вакытта. Шулаймыни? Так, әле. Икенче Популярлашып киләсең Мин икән. әйтәм, популярлык алдым дип. аңлавадың син. Икенче дыхание ачылды. Икенче сулыш. Икенче сулыш. Да, иркә востребованный җырчы ул. Җирдә. Шуңа күрә дә мин уйлап торам, иркә без, наверное, төшеребез инде без аңа бер клип. Белмим, әле башка җырларга да төшереп бетереп булмый. Син бераз байсаң, Хәзер әйе менә байып. Клип төшеремен менә хәзер. Менә шулай бара бездә. Сөйләшүләр татар арасында хәзер менә әйе. Безнең тәмле көрәшебез дәвам итә. Бездә кунакта кабатлар сезгә төшерәм. Ренат Рахматуллин Иркә. Кыздыралар пешәләр бүген, мишәрләр сөйләшәләр. Мин үзем сөйләшә белмим, аның хәтле реклама барышында инде күп эшне эшләп тә өлгерделәр. Менә сиңа реклама дирсең. Иркә күкәйләрен кисеп куйды. Күкәйләр минеке түгел, тавыкныкы. Тау күкәйләрен дә үзе пешергән дип әйтик. Ни өчен шундый матур формочкалар булды бу? Күрсәтеле нәрсә әзерләп өлгердең син монда? Монда кукуруза сыр гына ләз генә. Яхшы. Әлемдә бернәрсә дә юк. Хәзер мин буларны шунда салам.
Şu motor kilish. Birinchi pechin neni salam, bavurni. Andan so'ng bularni salam, andan so'ng endi yeşilliklerini salamda mayonez bilan qo'ymoqni birga bulg'atib, bularni birga solib, ozgina tuz solib, shularni bulg'atib salat yasab bitirem. Бар икән күрәселәр. Әйдә буларны бу эшне эшләтергә әйткән һәрбер эшеңне Ринат Рахматуллинның бавыры кирип китте. Инде Миха Жаным бавыры түгел. жартысы Аның бавыры түгел деген тагын. Жартысы кирип китте. Духовка. Менә жартысыннан инде хәзер менә салат хәзерләнәм. Әйе. Тузладым, бұрышладым, менә табада бераз генә. Кыздырып алабыз тагын шулай. Дөресме? Бераз генә кыздырып алабыз. Ярар. Бәрәңге инде пешеп чыгандыр дип ышанабыз. Пешә бара. Бәрәңгенең вакыты булды кебек инде. Инде гызарам. Синең турыда шулай узган елны нәрсәдер булды дигәннәр. Кадәр читләргә барып кайтып, ярамаган нәрсә ашаган да, әллә салкын кидергәнме шунда, асын аңламадым. Ләкин бүлнискә кирип, графикларны, концерт графикларын гастрольдән туктатырга туры килгән. Туктатырга туры килде, чөнки больница яттым. Салкын тиеп. Египетта кондиционер астында ятып, нечә сутка менә шунда салкын. Анда бит кымлык таяталар бит аны. Кымлыктан кайтып яткач инде менә суыныр өчен шунда бит инде безнең бит инде беләсең татар кешесе җылына да, суына да мишәр тем более. Кондиционер все включено, яра электричество өчен тагын истеме туристы булмас. Шуңа катырак ачып куйма әле дип. Да, бераз үпкәгә салкын тиде. Суына биреп кайтты. Үпкәгә салкын тию сәбәпле күп кенә концертларны авыштырырга туры килде. Больница яттым бер ай. Дәваландым больницада. Укол кададылар. Укол, система. Bu işe упражнение bu хәзерге заманча әйткәндә пневмония дип атала. Куркыныч нәрсә? Куркыныч. Безнең көрәшебез кызганнан-кыза. Нәрсәдер инде илкәнең салаты әзер. Минем салат әзер. Салат әзер. Хәзер икенче аш синарат тату әзерлисең әле анда. Тош кабак, помидор, бәрәңге. Әле минем салат әзерләнмәгән. Түгелдер бит? Юк инде, обычный шундый ни. Миңа кирәк, таба тиз генә миңа бирсәң, духовка тыгырга савыт биттанар. Юк, миңа. Рәхәтләнеп. Әйе? Менә шу салатны хәзер пешереп алыр өчен бер сулы миңа таба кирәк тоже. Тоже може. Ай, йөгертәсез сез мине бүген. Без бит үзебез Су кирәк. җитез булгач, җитез кешеләрне яратабыз. Су кирәк булат. Дип әйтим әле. Я мине гүмә менә Ринат абый дип әйтим. Ринат абый кебек. Җитәме шуңа хәтәсе? Там брифинг. Сиңа жәл түгел. Шулай иттереп каядыр салат яфракларын да пешергәнем күргәнем юк иде. Бу беренче тапкыр. Менә күрәсең инде беренче тапкыр. Мин шунда әйтәм, пешеп чыгардыр дип билем, хәшә эшләргә мөмкин име? Шуңа бераз кирәк иттерим әле, рифара. Шунда эшләп күргән барым бер хәшә. Ари. Бар иде? Мишәрләрдә дик. Кайда шулай ясыйлар, кая шулай пешерәләр. Бер кадәр күргәнем юк. Пешәгенә күрсен инде берүк. Дигән теләкләрне бу салатка бит, шулай бит аңлаучы. Салат. Пешкән инде ул. Без бит инде аны кыздырып алдык. Хәзер Миңа менә мен духовка тыгып куя кирәк, алса без дигәр мин. Дополнительно пешереп кенә бетерәбез инде. Менә сонida бар яме? Капкасы бар. Япсагыз да була. Менә шулай иттереп, Ничә минутта? бик каты яндыра күрмә тагын. Бу безнең гарнир булачак. Бәрәңге пешеп чыкканчы. Гарнир буламы бу безнең? Гарнир була бу. Так, ярар, гарнир булсын. Так, хәзер мин Сезнең эшегез барган арада мин инде әлбәттә сөйләп алдым әле бер зур вакыйга, бер зур чара хакында. Сез инде ишеткәнсездер. 3 елдан артык менә эшләп килүче безнең уникаль телевидение TMTV телеканалының зур музыкаль премиясе булачак. Ул премия музыкаль бик актив атала һәм дуслар 2 апрель көнне пирамида күңел ачу үзәгендә сезне һәммәгезне көтеп калабыз. Зур грандиоз масштаблы проектка. Эстрадабызның йолдызлары, як йолдызлар, сез яраткан җырчылар, иң матур хитлар белән әлеге концертта сезне, безне, тамашачыларны әлбәттә сөендерәчәкләр. Һәм бу әле вакыйга беренче тапкыр үткәрелә. Миңа калса беренче, ләкин инде бик уңышлы булыр дип һәм ел сайын тапшырыла торган шундый тантана, шундый музыкаль премия булыр дип ышанып калабыз. Монда төрле категориялар, мәсәлән, яхшы сценарий, бу клип сценарий, яхшы клип,
иң яхшы танцеваль проекты, яисә ел артисты, ел җырчысы, елның ташкыны һәм башкалар, син сыра, мин сөйләгән арада ярдәм итеп җибәрә, менә шу бассаң, кабындымы? Менә кабынды. Шулай да Бит аласың, яисә арттыра аласың. Сез үзегезне, мәсәлән, нинди премияда, нинди номинациядә күрә аласыз? Ну, рядовой син. Мен инде автор башкаручы Иң яхшы автор башкаручы булса, дип сиңа уйлыйм җитә. инде. Яхшы. Ярар. Монда бит әле бар, онытма әле. Фирдус Тимаев та автор башкаручы. Менә Бераз конкуренция инде менә 2 кеше автор башкаручылар. Так. Илназ Бах. Biraz bak da. Тагын кем? Yok, мен бит инде үземне шул биеклектә күрәм дип уйламыйм. Онда мин күрәм нишләптер, ничегендер, рәхмәт булсын булмасын мин. Иркәне дә шунда биеклектә күрәм. Иркәне нинди номинациядә алыр идең син? Ну фаразлап кара әле, бәлкем. Булат, вот дөресен әйтәм. Дип дөресен әйтәм. Миңа барыбер нинди Ана номинация. дөресен әйтәм диyor. Чөнки нәрсә бирсәләр дә главное Мин бирсеннәр. риза дигән. Шунда шул зур җырчылар, танылган җырчылар арасына чыгып, мин үземнең берәр нинди җырымны башкара алам икән, мин иң бәхетле кеше булам. Сезне күрергә язсын әлеге музыкаль биеклек зур фестивалендә, музыкаль фестивалендә 2 апрель көнне Пирамида кичке сәгать 5-тә. Я без гимбә нишәтәбез монда хәзер? Кыздырабыз. Ни өчен? Менә әзәйтәлесен аны булар. Я сиңа артырга кирәк, я сиңа әзәйтергә кирәк. Менә шундый. Хай, иреңә ничек икән синең, ә? Әйдә, Артур турында сөйләшеп алыйк әле. Яриман турында сөйләшергә хәзер вакытта нәрсә белән шөгыльләнә? Администраторлык эшеме? Администраторлык эше белән күбрәк шөгыльләнә. Үзенең проектлары бар. Проектлар ясый, әйткәнем шул бит проектлар ичек. Күбрәк минем эшләр белән шөгыльләнә. Буш вакытында шул проектлар белән инде. Зарланмыймысың? Ой, миңа концерт эшләре авыр дип. Бик теге Ушып китеп теге бик яратып башкара дип әйтәм, миңа булышам дип, миңа ярарга тырышам дип инде булыша, аннан башка мин концертлар миңа эшләргә бик авыр булыр иде. Ират кеше кирәк инде, янымда булгач, ул янымда янәшемдә булса, миңа җиңелрәк эшләргә. Җиңелрәк һәм тынычрак. Тынычрак та ия. Җырлыйм димимесе? Белә кызык булыр, я. Инде Булат, бөтен кеше җырламый инде. Нишләмәйдә кызык өчен? Ну барыбер. Кашаннар килеп шунда бер монда булай да урын юк әле, җырчыларга да сәхнәдә тагын. Йо, аның өчен дөрес аңламадың. Син мин аны үзен аерым проект дип буларак. Юк, аның әз генә вакыты булса, ул безнең картиналар ясый. Беләсең бит син әз генә аның талантын. Моның белән бик мавыгып, яратып башкара. Бигрәк тә төннәрен ул. Бөтенебез үзе йоклап киткәч, үзе генә калып, Картина ясыймы? Картиналар ясый. Бер вакытна булыр әле. Бер мәлне әле минем зур хыялым да бар. Әйе, минем бик зур хыялым бар. Менә шуларны бер туплагач, үземнең минем аны күрсәтәсе килә, конечно. Ну, монда берләштерергә була, мәсәлән, концерт һәм күргәзмә. Әйе. Бу безнең хыялыбыз. Бәлки чынга ашар, бу хыяллар бәлки ашмас. Менә монсын бер $10,000 алырга була. Әйбәт. Яисә аукционга куеп. Иремнең куллары алтын. Шайтырып мактап торганда, әлбәттә. Может, бәлкем бездән картиналар ясый башларбыз скоро. Юк инде, таbii җырлыйсың да инде. Җырлар күбәйде. Җырлар язасың, син һәр җырлар гына яз, бик матур җырлар язасың бит. Тик миңа бер җырыңны да биргәнең юк. Дуй җырлауларса. Анысын да яртылашкына бирде. Әле безгә дә җыр биргәне юк, кара әле. Юк, мин бирмим. Бирмим. Җырны анчып сорап алар. Исе сорамыйчан алырга кирәкме әллә? Юк, үземә потому что Бүтән җырчыларга бирәсез бит? Кемгә биргән бар? Котлык. Әйтмим инде исемнәрен. Әйдә әле, нишләп мин беләм, исемләп тә әйтә алам. Әйт әле. Филязга Дөрес булыр микән аннан соң дип. Очрашы. Ярар, үзенең күңелендә булса, аны сорамыйчан алганнар бит. Ул очрашыбызмы җырының тарихы бик кызык миңа калса. Аны инде башта берәү башкарган, бер җегет, аннан соң очрашыбызмы? Әйе. Әлфинә Әзгәмова башкарган иң беренче. Әлфинә Әзгәмова. Әлфинә Әзгәмова әле ул вакытта заводта Шаллада эшлидер. Миңа кайтып, минем өйгә кайтып, кассетага ул вакытта кассетага шул җырны яздырып китеп, очрашыбызмы? Аннан соң шушы җырда
Ошо жерде бәхет шатылыклары. Ул жерне алып китте. Андан соң Хәтерлибез аны шул жерне. шул жерларны алып китте. Ул вакытта Эльфина Әзгамова, теге Эльфина патрулда начар сөйләгән сүз түгел. Эльфина Әзгамова әле ул вакытта эстрадада бер кем түгел иде. Общежитие заводта эшләде. Менә шул жерлардан алып киткәннән соң да инде ул менә төнге урамнар белән бергә кушып дөньяга Бик көчле, бик матур җирләрен табый. Әле иң яхшы җырым иҗат ителмәгән дип әйтеп буламы? була әле була. Әле потенциал бардыр бит. Бар әле апар. Иҗат итәргә. Һәм ул җирне мин җырларга тиеш. Әле исәп син әле ул. Юк, менә мин. Монда мин бит әле сен юк монда. Монда Булат та бит президентда ите. Үземә түгел бер юк минем. Конечно, иң беренче хатыннар турында уйлыйсың инде, сөйгәннәр турында әлбәттә. Минем ирем дә шулай уйлар иде. Менә уйлый дисең бит инде. Әйе. Синең өчен. Булат, син хәтерләмисеңдер инде, менә бер ничә еллар элек син миңа килгәндә менә мин ишеттем, син шундый җырлар язасың. Мурат, Бара хәтерләмим. менә Ләйсән Гимаева дигән кешене ишеткән бармы син ди? Әйтәм, юк. Менә ул шундый нормаль җырчы ди, дөньяга чыгып килә ди. Шунага ди бер җыр язып бирә ди. Бу картай мәдәнкәй дигән җырны ишеткән инде Булат, белә? Инде җырлар язган. Шунага ди бер нормаль җыр язып бирә ди. Бирмәдеме? 2001-дән бирле кара һаман язмаган, а? Шуны хәтерлисең? 15 ел үткән, 15. Хәтерләмисеңме? Юк. Юк. Малай гына. Яшь әле, бөтенләй яп-яшел. Яр, һәр вакытта да истә тотам. Карале менә монысы иштән чыккан. Ул вакытта Ләйсәнең как раз бара җыры Юк, әле чыкмаган юк, җыр чыкмаган иде. чыкмаган име? Юк, ул җыр. Әле бу ул җырга хәтле булган вакыйга бу гомумән. Значит, чыга Әле торган радиога җырлары хәтта әле беренче җыр кергән булган микән әле вакыттан, беренче җырлары ул җыр түгел иде. Бу башкалар. Менә шундый кызыклы хәлләрдә искә төшә безнең тәмле көрәшебездә. Ничә Инде еллар башка берәр тапшыру эшләргә кирәк читергә. Исемдә калганнар. Хәзер ничә бер 15 ел эчендә беләсеңме күпме җырчылар чынлап та әле мин һәрберсенә хәтерлим, менә менә чыгып килгән вакытларым хәзер инде охо. Исем нәрсәләр ярый, исем нәрсәләр ярый. Исем нәрсәләр ярый. Ярый, әйдәгез без ул радио эшләрен калдырып торыйк читкә, чөнки безнең сүз башы бүген ашау, аш-су өлкәсе кыш көне әйтелә күбрәк ит ашала дип җәй көне күбрәк салат, сезнең рационда күбрәк җәй көне кыш көне аерыла менә рацион. Аңладык инде җиләк җимешләр менә иткә. Итсез вообще торганыбыз юк. Балаларым ит бик яраталар. Ирем дә ярата. Төпчеге дә. Төпчеге җидайлыгы яратмый инде, но менә беренчесе, икенчесе Айсылу белән беренче, икенче дип сөйләмим. Айсылу белән Әминә бик ит ярата. Ирем бик ит ярата. Үзем дә яратам итне. Майсыз инде теге авылдан әпәттеке менә авылдан бер генә кешедән сатып алабыз. Эй, рәхмәт инде аларга, Рамиля буларга. Алар иң тәмле ит аларда гына реклама ясап итим. Карале. Икенче ел миңа бер шунда 10 кило кыстырып җибәрегез әле. Акчасын түләйм. Бик тәмле итләре, бик зур рәхмәт. Ашарга пешергән сайын рәхмәт әйтеп ашарга пешерәм. Алардан алам итне. Менә итсез бер дә торганыбыз юк. Җәен дә, кышын да, язын да, көзен дә. Аерылмый димәк монда рацион. Юк. Кышкы җәйдә. Һәр вакыт без җиләк җимешне булай да алабыз, ниләрне. Миндә дә шул кәйфмәшле итсез миңа менә мин итсез ризыкны итсез күз алдына да китермим. Менә Соң бит кемдер әйтә, аны итне күп ашау бит аны зыянлы. юк, менә первый Ит ашамыйсызмы? Юк инде ашыйсың, но аны хәтле бик үк еш түгел. Но без еш ашыйбыз димибез. Итсез торып булмый дип әйтәбез. итсез торып мин азыкны итсез күз алдына китермим. Первый ашыйсың икән, первый да ит булырга тиеш. Второй ашыйсың икән, второй да булырга тиеш. Шәй эчәсең икән, шәйне Десертта булырга тиеш. Печенье урынына. Шу, әмса ашау. Бу тамагыз ике берне дип. Була кебек инде безнең. Эшкә беренче булсалар. Иштинде була, Менә сәгатьне ашты килә башлады. Иркән салатаны күптән әзер кызыгып карап торам. Дуслар, бүген безнең инде көрәшчеләребезнең ризыклары пешеп чыкты. Пешәсе пеште, кызасы кызды, турысы туралды. Менә алар әзер, хәзер белгеч куап карый да үз бәясен әйтер инде. Берничә минуттан. Хәзергә менә кабаттан үзебезнең матур теләкләребезне, матур сүзләребезне бүгенге спонсорыбыз турында әйтик. Безнең тапшырыбызның генераль спонсоры Күкмара металл савыт-саба заводы, ачык акционерлык җәмгыяте. Күкмара Сәүдә маркасы вакыт белән суналган савыт-саба Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Уңайлы өчен әлеге заманча савыт-сабаны дуслар интернет кибет ашада алырга мөмкинсез.
Һәм кемнәр әлеге кибетләрне инде интернет кибет аша түгел, кибеткә барып аласылары килә. Казанда андый мөмкинлек бар. Фирменный кибетләре Павлюхин урамы 114 корпус 1 адресы буенча урнашкан. Барыгыз, алыгыз, бары тик сыйфатлы табалар гына алыгыз Кукмара логотипы белән. Дуслар, сезгә табага заказ бирер өчен 2 минут вакыт, ә хәзергә реклама. Дуслар, бүген шундый бер яңалык. Безнең гадәттә һәр вакыт монда яңа сезонда белгеч буладыр. Белгеч ролендә безнең Казаныбызның мәртәбәле шеф-поварлары. Бүген алар юк, Аллага шөкер үзем. Кабаттан элеккечә үзем бүген белгеч ролендә. Барысын да күрдем, нәрсә әзерләнгәнен аңлатып тормасагыз да була, барысын да беләм, шуңа күрә әйдәгез. Озын сүзнең кыскасы, кабап карыйк, дегустация ясыйк. Һәм инде мин билгеләп карармын, кайсыгыз сезнең бүген беренче урынга ия дә, кайсыгызга бераз тырышырга кирәк. Аш өлкәсендә, Ринат әфәнде, күңел җылысын бирдегез инде монда, салдыгыз. Бирдем. Майладыгыз, бу майонез беләнме? Майонезсыз бу, май белән. Май белән генә. Пешкән бу. Бу достаточно так пешкән салат, чөнки салатны пешерде ул. Пешкән салат бу, гурман. Әйе, гурман дип аталады, бу буа гурманы. Бауыр, иң мөһим бүген беләсезме? Табын түрендә бауыр иде. Ул бауырны пешерделәр дә инде бүген, кыздырдылар да, салатка да салдылар. Менә монда Ринат абый безне биргән бауырны духовкада пешереп, өстенә әнә биттеге чикләвекләр сибеп, монда сырлар, опой, нәрсә шәтмәт. Күкәйләр. Әйе. Слушай, булган бу, пешкән. Ну, мин күреп торам инде, бәрәңге инде ул. Бу ризык чынлап та бик тәмле килеп чыккан. Кунакларны сыйларга була. Афарин, иркә. Монда мин уңай бәя куям әле, ләкин барыбер соңгы сүзне әйтеп бетерә алмыйм, чөнки синең ризыңда куап карарга кирәк. Кайсына башлый, салаттанмы? Обычно салаттан башлыйлар. Гадәттә. Сездә шулай әйтәләрме? Ну, салаты бик синең бик кызык, ана бик кызыктыргыч. Монда бар пешкән йомырка хәтта, шулай бит. Әйе. Ну, хатын кыз инде. Тәмле, Ринат абый. Салатлар хәтта бер дәрәҗәгәрәк куяр идем. Синең майлы, үзенә май белән эшләнгән, монда майонез белән бит бу. Юк, монда майонез натур, монда Майонез, катыш, каймак. каймак. Бик йомшак һәм бик белмим менә тәмле инде. Тәмле, барысы да урында. Мин монда артык бер нәрсә дә күрмим. Шуңа 5 билгесе генә куям. Ну, монда бизәлеш буенча бераз карасак, күреп тора, егетләрчә инде. Ну, кызларныкы барыбер кызларча, шулай бит. Хатын кыз кулы дигән җирдә инде, конечно. Әйе, уртасында Гөмбә. гөмбә. Гөмбә каймак белән бергә пешерелгән. Әйе. Йомшак, тәмле. Бу авызда эреп китә бит үзе. Бәрәңгесе әзерләнде, пеште. Духовкада. Вот еще не була. Монда бит әле синең бәрәңгә туташ кабак та бар. Пешкән. Ия. Арымда теге барабанны дырдырдын алып куйга әле бу. Ну, әгәр дә ки инде тулайым алсаң, ике ризыкны барысы икесендә бергә берникадәр өстенлек бирергә була, әлбәттә. Син каршы килмәсәң, әлбәттә инде. Булай ир егет өчен, ират өчен менә әле мин күрдем инде бүген әзерләнгән вакытта да ничектер аш-су бүлмәсенә син ашарга гына күбрәк керәсең. Бик әллә ни әзерләнмәгән күренеп тора, шулай бит инде уенышыны бергә. Иркә инде бар хатын кызларга хас, хатын кыз ул телиме, теләмиме ул пешерә белергә тиеш, ул пешерә белә. Зур ишле гаилә булганда бигрәк тә, шулай бит шуңа күрә Приходится. берникадәр өстенлек иркәгә бирәм инде. Чөнки йомшак булды монда менә салатында бауырлар да дип әйтик, һәм менә бу икенче ризык та үзенә күрә кызык, әле мондыйны ашаган юк иде дип әйтәм. Синең рецепт намысы шулай уникаль. Дуслар, мин сезгә киңәш итәм, әлеге рецептларны ясап карарга, әлбәттә, пешереп кара иегездә, әгәр дә инде рецептларны теге исә бу сәбәп аркылы нәтиҗәсендә язып өлгермәгән, истә калдырмаган булсагыз, аларны хәзер безнең экраннарда күрерсез. Һәм инде бүләкләү процессын башлыйбыз. Бүләкләү процессы безнең тапшырыбызның генераль спонсоры булган, яраткан спонсоры булган Шәп табалар
ясаучы, мен хәтта әйтелем иҗат итүче дип. Кукмара металл заводыннан ана бу таба иркәсенеке. Эй, рәхмәт. Шул хәле кирәк бер инде бу. Бу бик яхшы табалар. Иске табалар мәрмәр өслекле инновацион өслек анда. Алар бик чиста, аларның чистарты була, жуып була. Менә ирләр өчен менә дигән бөтен әйтеге. Кыздырдым. Су белән чип чиста. Шундый ук бүләк, монда нәкъ шундый ук. Артыкта түгел, кимдә түгел, Ренат абый әтисе исеменчә әтисеме? Сәйд Галаевич. Ренат Сәйд Галаевич сезнеке. Иң изге теләкләр белән кабул итеп алыгыз. Зур рәхмәт чакыруны кабул иткән өчен, килгәнегез өчен менә бүген әле безгә бавырдан кызыклы рецептлар күрсәткәнлеге өчен әле мондый рецептлар булганы юк иде. Шулайдыр. Я үзегезнең теләкләрегез бармы безнең тамашачыларга, телевизион тамашачыларыбызга? Миңа юл бирәсез. Ай, мишләрләр юл бирәләр, кара әле син. Мин инде иң беренче тәмле креш хуҗаларына, редакторларына һәм инде алып баручысына Булатка барысына да бик зур рәхмәтемне әйтәсем килә. Безне зурлап чакыруыгыз өчен, халык белән тагын бер кат безне очраштыруыгыз өчен. Без бу программага бик теләп киләбез инде, мин үзем махсус, чөнки буш кайтып китмибез. Аннан соң ашап эчеп кайтып китәбез. Авыл халкының бик эче пыша инде менә нишләтәләр икән бу ашамлыкларны, аннан соң утырып ашыйлар микән дип. Моннан соң рәхәтләнеп утыралар тагын ашап та кайтып китәбез. Шуңа күрә бик зур рәхмәт, хөрмәтле телевизор караучылар, бергә яшик, җырлап яшик, матур яшик, очрашуларга хәтлек. Ашап яшик. Менә миндә шушы теләкләргә кушылам. Берсенә бу тәмле креш программасы инде ул. Ишенче тапкыр килдем бит инде. Ишенче тапкыр килдем инде. Таба җитми аңа. Бу табалар инде минем коллекциядә. Аллага шөкер. Шуңа нәрсә дип әйтәсем килә. Шушы программага, шушы проектка тагын да үсешүен телим. Үсешүен телим. Барлык хезмәткәрләргә, операторларга монда эшләгән, йөргән хезмәткәрләргә бәхетле тормыш, тәмле ашлар. Һәм инде 6-7 февраль көннәрендә филармония концертлар залына үземнең кадерле тамашачыларымны көтеп калам. Әле без сезне көтеп калабыз 2 апрель музыкаль биеклектә, дуслар. Хәзергә собулашабыз сезнең белән тәмле яшик, тәмле ашик, тәмле крәшне ТМТV каналыннан күзәтеп барыйк. Сау булыгыз. Зур рәхмәт, безнең кунакларыбызга. Хәзер инде ашыбыз сүндерегез камераны.